Мен бик шатмын, бұл туқан екінші елда, мен онда алып барысы, солай сценарий ядылды, ойыштыру іштері бұйынсала қатнашып башланғайынық, бұлай одын ғымырлі бұлар типаны бірді ойламағайыным, ләкин оның ғымыры шыл кекілім одын болып, керехенсе ол юғалып қана қалмай, элек ол Башқұртстан кемелінігіне өткерілген бұла, хәдір енді ол Ресей кемеліне көтерілді, һәм әлбетте бұл бізге жауаплылықта өттей ойыштырусыларға, бұлында бетінде Мәдәният министрлыгыла, бөтен дөнья башкортлары курултайына, хөкүмәт тә катнаша. Мин Ибраһимова Розалина. Мин бәләкәй сактан алып, хыяллана торгайным, зәңгәр экраннарга карап, апайдар һәм булам дип. Һәм инде менә бүгенге әлеге вакытта шу хыялымды мин тормышка ашырам. Шуның өчен дә мин бик нык шатмын, чөнки халыкка булу ул үзе бер горурлык, ул үзе бер зур әһәмияткә ия дип әйтергә мөмкин. Чөнки халыкка һин эстән булырга тиешең. Эс яктан һин халыкка, һин шундый назлы, матур, тәртипле икән, димәк һин тыш яктан да нинди генә һинең йөзең булмаһа ла, һин матур буласаҡһың, һин халыкка буласаҡһың. Сегодня у нас такой будет мастер-класс. Я вам хочу показать азы, именно дневной макияж, чтобы вы сами в повседневной жизни могли его сделать. Мин Хамар Халукайы Шигахметова Эльвира. Хамарда башкорт бию ансамблема йөрим, Ләйсән исемендәге. Иң беренче миңа шул конкурс турагында минем руководитель Рауда Шимаданова әйтте. Мин конкурска Хамар халудары бию күрсәттем. Бар этаптарды үттем һәм хәзер мин финалда. Был конкурста мин иң беренче финалистмын һәм шуның өчен бик шатмын. Чөнки иң беренче кастинг Силәбеләд үтте. Шуңа күрә был конкурста мин үземне ышанычлы тоям, сәхнәнән куркмайм. Һәм ышанам, атайым менән әсәем был конкурсның финалына киләләр, чөнки икенче конкурсларда улар килә алмадылар. Минең исемем Яхина Шаура Камил кызы. Халукай конкурсын мин яңлыш кына белеп калдым. Әлегә вакытта без төрле белгечләр менән дәресләр үтәбез. Мәсәлән, йыр, бию, дефиле, актерлык осталыгы. Миңа кыен түгел, чөнки мин бәләкәй сактан сәхнәдә үттем. Әлбәттә, мин был конкурска еңү артыннан килдем. Һәм мин еңермен дип уйлыйм.